Фарисей һәм салым җыючы турында гыйбрәтле хикәя. Фарисейләр Аллаһының изге китапларында язылган Муса кануннарының һәммәсен төгәл үтәргә, көнгә берничә тапкыр дуга кылырга, садака таратырга, кабул ителгән гореф-гадәтләрнең барысын тайпылышсыз башкарырга тырышканнар һәм бүтәннәрне дә шуңа өндәгәннәр. Аларның күпчелеге үзләрен Аллаһы каршында бик тақва дип санаганнар. Ә менә салым җыючылар башкара торган хезмәтләре аркасында хөрмәт һәм дан дәрәҗәдән мәхрүм булганнар, тақвалардан саналмаганнар. Гайса үзенең бер вәгазендә Аллаһы йортына дуга кылырга дип килгән фарисей һәм салым җыючы турында гыйбрәтле хикәя сөйли. Ике кеше дуга кылу өчен Аллаһы йортына кергән. Аларның берсе фарисей, ә икенчесе салым җыючы икән. Фарисей алгарак чыгып былай дип дуга кылган: "Я Аллаһы, башкалар кебек талаучы да, алдакчы да, зина кылучы да, яки менә бу салым җыючы кебек тә түгелмен. Шуның өчен сиңа шөкер әйтәм. Атнага 2 тапкыр ураза тотам. Табышымның 10ннан 1 өлешен гышыр садакасы итеп бирәм." Читтәрәк басып торган һәм күзләрен күтәреп күккә карарга да батырчылык итмәгән салым җыючы исә күкрәгенә суга-суга: "Я Аллаһы, мин гөнаһлыны мәрхәмәтеңнән аерма", ди икән. Сезгә әйтәм, фарисей түгел, нәкъ менә салым җыючы Аллаһы тарафыннан акланып кайтып киткән. Чөнки үзен күтәрүче һәркем түбәнсетелер, ә үзен түбәнсетүче күтәрелер.